ошады заманча. Бүгін дә шул ук хәл. Повесем білеш, бик ихтибар белән карап, чын күңелдән ышанып, чынлап та шулай булган ич бу, шулай хәлләр булган ич дип карап, ышанып утырам. Бик ошады Зөлфия Закировның уйнавы, бик оста уйный. Миңа прям андый уйнаган актерны әле күргәнем юк иде. Инде теләп килдем, аңлап карадым, бик кызганыч, конечно. Җир спектакленә 4нче тапкыр килә һәм ничектер туган якка кайткан кебек була. Глубокий смысл анда бирелгән, особенно вот концовкасы. Үземнең дә язмышны тулысы белән менә шулай уратып, яңа баштан әйләнеп чыкты. Игра артиста вот здесь очень заметна. Вот мы как бы Камала ходили всегда, думали, Камала лучше. Но вот игра артиста вот здесь более выраженная. Тыныч кына карап булмый спектакльне. Бик дулкынланам. Һәм гомумән миңа татар театры ошый, Аяз Гыйлаҗевның әсәрләре ошый. Бу әсәрнең монда куелуы бик зур вакыйга һәм ул әле тагын да матурайыр дип уйлыйм, тагын да эшкәртелер дип уйлыйм. Җитмәгән вакыт яклары бар, әмма аларга игътибар итәс килми.